Тарихи еткерлерне кадерләп саклау изге гамәл. Зәй районының Түбән 5 авылында Рабит Батулланың музейын ачарга җыеналар. Музей бүлмәсе мәктәп коллективы откан грант хисабына оешкан. Тулырак алдагы язмада. Зәй районы Түбән 5 мәктәбендә язучы Рабит Батулланың озак еллар тупланган мирасын кадерләп саклый беләләр. Язучы үзенең мактау кагазларын, тормыш көнкүреш экспонатларын мәктәпкә бүләк иткән. Февраль айында язучының үзе катнашында музей ачылырга тиеш. 2021 елда Рабит Батулла үзенең озак еллар тупланган мирасын, мактау кагазларын, тормыш көнкүреш әйберләрен мәктәпкә бүләк итте. Мәктәбездә шуларның бергә җыеп музей бүлмәсе оештырылды. Бер якта язучының төрле елларда басылган әсәрләр тупланмасы, икенче киштәдә бүләк итеп бирелгән сөлгеләр урнаштырылган. Мәсәлән, Күкмара сөлгесенең 1 гасырлык тарихы бар. Батулланың танылган Каракүл бүрегедә кадерле урын алган. Музей кабинет Татарстанда яшәүче халыкларның гырыф-гадәтләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектта грант оту хисабына оештырыла. Бу кабинетка балалар бакчасыннан алып югары сыйныфларга кадәр барлык укучыларда музей дәресләренә йөриләр. Музей дәресләрендә төрле чаралар үткәрелә. Анда алган белемнәр безгә татар теле һәм әдәбиятыннан һәм башка фәннәрдән үткәрелгән олимпиадаларда катнашырга һәм призлы урыннар яуларга ярдәм итә. Рабит Батулла иҗатына хөрмәт һәм кызыксынуны укучыларда гына түгел, бакчага йөрүче сабыйларда да тәрбияләргә тырышалар. Биредә шулай ук Түбән 5 мәктәбен тамамлаган Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына яшь шагыйрь Мәдәрис Әгъләмов, театр артисты Наил Дунаев иҗатлары да тирәнтен өйрәнелә. Ләлә Зайнуллина, Вадилия Бирханова, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.